Исәнмесез, эфирда яңалыклар, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. 17-нче комплекста яшәүчеләр күргәзмә үзәге төзелеше буенча шәһәр мэры белән очрашты. Алар нинди нәтиҗәгә килде, Гүзәл Габдуллина ачыклады. 40 еллык юбилейга иң яхшы бүләк чалды. Сәнгать көллиятын капиталь цикләндерү бара. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Азатлык мәйданын куллануга тапшырырга санаулы көннәр калды. Мәйдан ничек үзгәрә? Һәр якның да фикри исәпкә алынырга тиеш. Ноэль Мәхдиев 17-нче комплекста яшәүчеләр белән очрашты. Алар комплекста күргәзмә үзәге төзүгә каршы. Очрашуда нинди нәтиҗәгә килделәр? Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Бина паспорты нигезендә төзелеш 2014 елда ук башланган, бу елның декабрь аенда тәмамланырга тиеш. Иҗтимагый җирле үзидарә рәисе сүзләренә караганда, эшләр даими алып барылмый. Шәһәрдәшләр проектта үзгәрешләр кертергә мөмкиннәр дип борчыла, чөнки төзүче үз вәгъдәләрен тулысынча үтәмәгән. Во-первых, говорили, что будет только, значит, закрывать 2 этажа дома, у домов. А получилось, что 2 этажа это комплекс 2 этажа, а так они этажов 6-7 закрывают. И сбоку. Раньше у всех был вид на мэрию, а там теперь вот сейчас они построят. Что тут будет видно? Что как собаки бегают по мусоркам и фуры разгружаются. Элек тәрәс каршында сандугачлар сайрый иде. Хәзер сәүдә үзәгенә карап торачакбыз дип борчыла 17-03 йортында яшәүчеләр. Вы знаете, здесь перед нами росли деревья, которые мы еще сажали сами. 300 деревьев безжалостно срубили 300 деревьев. Ноэль Мәхдиев ике якның да фикерен ишетер өчен очрашу оештырды. Анда прокурор һәм шәһәр советы депутаты Эдуард Фәттахов та чакырылы иде. Я понимаю и жителей, которые волнуются, что будет стройка. Я понимаю, что и строители, которые этот земельный участок получили, которые вложили в него деньги. И городу от этого, я понимаю, что выгода будет от того, что будут налоги от этой земли, будут от этого помещения налоги, будут какие-то, может быть, новые рабочие места. И город, я понимаю, то есть мы на месте тоже стоять не можем, мы должны развиваться. Но и интересы жителей тоже должны быть, конечно, здесь учтены. Шәһәрдәшләр куркынычсызлык кагыйдәләре һәм санпин нормалары үтәлеше өчен дә борчыла. Прокурор Дмитрий Ерпелев барлык сорауларда гамәлдәге закон нигезендә каралачак дип белдерде. Эшмәкәр исә үз чиратында райисполком тукталышында урнашкан җирасты кичә юлын төзекләндерергә һәм сквер булдырырга вәгъдә итте. Гүзәл Габдуллина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Иң яхшы бүләк быел көз 40 еллык юбилейын билгеләп үтәчәк Яршаллы сәнгать көллиятендә тулы куәтенә капиталь ремонт бара. Бу максатта республика бюджетыннан 37 миллион сумнан артык акча бүленгән. Ачылган вакыттан бирле бинада бер кайчанда капиталь төзекләндерү булганы юк иде. Сәнгать көллиятендә бу ремонтны күптәннән көттеләр. Бүгенге нинди эшләр башкарылган, Ләйсән Ханова сюжетында. Көннәр әйбәт торганда түбәдә төзекләндерү эшләре тулы куәтенә бара. Эшләр хәтта ялда итмичә эшли. Түбәдән су агу проблемасы биредә иң зур проблемаларның берсе иде. Ремонттан соң ул тулысынча яңарачак. Түбәдән су агу нәтиҗәсендә электр чыбыкларында кыска ялганыш килеп чыгу куркынычы да булды. Кабинетларны да даими су басты. Хәтта көллияттә дәресләр бара торган бүлмәләрне ябарга да мәҗбүр булдылар. Капиталь төзекләндерүдән соң бу проблемалар хәл ителәчәк. Башта иске кровляны снимай итәбез, аннан соң растворный раствор белән тигезлибез. Аннан соң инде кипкәнен көтәбез инде. Погодалар Аллага шөкер әйбәт тора. Праймерлап, аннан соң беренче, икенче кат белән ябабыз инде. Күләмле эшләрнең тагын берсе фасадны яңарту. Ул тулысынча үзгәрәчәк. Фасад эшләре башланды, уже 2 кат утеплителләр куелды, лисалар бар, но пока туктап тордылар, чөнки әле заказ биргән облицовочный плиткалар кайтып җитмәде. Примерно энергетик или менә безнең каршыда яңа Тукай районының суды шундый төстәрәк бергә совместимость булар өчен инде шундый төстәрәк дип сөйләшенгән иде. Бүгенге көндә көллияттә 200 ләп укучы белем ала. Алар биредә вокал, хореография, музыка теориясе һәм дизайн юнәлешләре буенча укый. Ремонт вакытында дәресләрне туктатмаганнар. Параллель рәвештә отчет концертына әзерлек тә бара. Яңа уку елын исә укучылар һәм хезмәткәрләр яңартылган бинада каршылаячак. Капиталь төзекләндерүне 1 сентябрьдә төгәлләргә тиешләр. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Азатлык мәйданын куллануга тапшырырга 2 атнадан да кимрәк вакыт калып бара. Әлегә яңа эскәмияләр, чүп салу урыннары урнаштырылган, яктырткычлар куелган. Шәһәрнең үзәк мәйданы ничек үзгәрде? Лилия Гатина сюжетында.
Азатлык майданында эш кайный. Реконструкция тамамланганчы санаулы көннәр калды. Хәзерге вакытта амфитеатр өчен металл конструкцияләрне монтажлыйлар. 2 ел эчендә шәһәрнең үзәк майданы танымаслык булып үзгәрде. Biz монда көндә гулять итәбез. Безгә монда бик ошый, монда яшеллек тә бар, утыргыч урыннар да бар, бик күбәйде. Әлегә монда бер нәрсә дә бик бөтен нәрсә дә аңлашылып бетми. Әмма ләкин без монда бик матур булыр дип ышанып калабыз. Сейчас вот я смотрю, преображается здорово, конечно. Еще вот если тут фонтан будет, замечательно. Архитектор Равиль Софиуллин сүзләренә караганда, фонтан инде әзер диярлек, килисе генә калган. Шулай ук гранит белән ташлыйлар. Шәһәрдәшләргә ял итү өчен дә шартлар тудыралар. За моей спиной треугольное кафе с теплыми туалетами в подвале. С комнатой матери и ребенка сегодня смотрели установку оборудования. В общем, там все будет очень цивильно. И навес над остановкой. Мы ждем, когда начнется демонтаж старых навесов. И будет монтироваться стеклянное ограждение по периметру подземного перехода. Бирдә һәр объект яктыртылачак. Яшелләндерүчеләр дә эшкә кереште. Азатлык майданы 1 июньдә әзер булырга тиеш. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Онкология пациентлары мәктәбе 27 майда 14 сәгатьтә шәһәрдәшләрне очрашуга чакыра. Ракны җиңәбез онкопациентларга һәм аларның якыннарына социаль-психологик ярдәм күрсәтү үзәгендә медицина фәннәре кандидаты, 3-нче республика онкология диспансерының химия терапиясе бүлеге мөдире Суфия Сафина, 3-нче республика онкология диспансерының өлкән ординаторы Гөлнара Мөхәммәдиярова, республика онкология диспансерының Йорчаллы филиалы психологы Наталья Гыйләҗева чыгыш ясаячак. Белешмәләр өчен 8 927 477 69 79 телефоны буенча шалтыратырга мөмкин. Келесі мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 25 май көнне сәхәр 1 сәгать 3 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 19 сәгать 52 минутта башлана. 26 май якшәмбе көнне сәхәр 1 сәгать 1 минутта тәмамлана. Авыз ачу 19 сәгать 53 минутта башлана. Ураза вакытында тыелган гамәлләр бар. Буларга файдасыз әдәпсез сүзләр сөйләү, мунчага кереп узак утыру, суга чумып коену, сагыз чәйнәү, авыз ачмыйча 2 көн рәттән ураза тоту. Ниди дә булса берәр гөнаһ эш кылу, авыру көчәйгәнен белә торып ураза тоту керә. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Приглашаем на всероссийскую выставку-ярмарку «Зоомир. Домашние животные-2019» с 24 по 26 мая в ВЦ «Экспо Кама».